Xayrlı gün, hürmetli Dünya Studiyası hazırlagan tapşırını qarauchi millatdoshlarimiz. Bugün bizning Kongress minbari sahifasida qonaqda Butun Dünya Tatar Yoshlar Forumi raisi, Butun Dünya Tatar Kongressi boshqarma komiteti a'zosi Tabriz Mudarrisuli Yarulin. Xayrlı gün Tabriz. Xayrlı gün. Менә яңа 3 gün юлда, 3 gün Новосибирскида булып, зур сәяхәттән кайттың. Нинди чара узды Новосибирскида? Нәкъ шулай. Инде менә 8нче тапкыр эш дигәннән әле тагын бер саны бар аны без мин үзем 3нче тапкыр катнашам анда. Анда узды Себер татар яшьләре фестивале. Татар яшьләре фестиваленең Себер төбәгеннән делегатлар җыелган иде. 11гә якын төбәк шәһәрләрдән килгәннәр иде һәм якын булганга күрә Казахстаннан 2 шәһәреннән делегат бар иде. Павлодардан һәм Семипалатинсктан. 50гә якын кеше катнашты. Анда инде сан ягыннан карамыйлар, чөнки ул күбрәк теге мондай лидерлар җыела. Үзләрен менә шушы татар яшьләре оешмаларында актив күрсәткән яшьләр җыела. Һәм инде менә 3нче тапкыр катнашабыз, ләкин һәр елны без Казаннан артистлар, вокал буенча мастер-класс, хореография, театр сәнгате буенча мастер-класслар үткәрүче, тарих һәм дин белгечләре җибәреп торабыз. Һәр елны алар алмашып торалар. Себер төбәге үзе дә бик көчле төбәк. Мәсәлән, дин буенча мастер-класс уздыру өчен, лекторий уздыру өчен алар Кемеровдан чакырганнар иде. Рубин хәзрәтне. Инде без үзебез белән алып бардык. Мин үзем булдым. Һәм Казан филармониясеннән вокал буенча мастер-класс уздыру өчен Альбина Кинжалиева бар иде. Һәм инде Татарстаннан тагын театр сәнгате буенча мастер-класс күрсәтүче булды һәм хореография. Табрис, менә Татар яшьләре форумы бар, Татар яшьләре җыены бар, Татар яшьләре фестивале бар. Нәрсә белән аерылалар алар? Алар бик нык аерылмый, ләкин фестивальнең, мәсәлән, безнең яшьләр форумының төп чарасы ул әлбәттә форумның ачылышы, ябылышы, пленар утырышы. Шулай бит анда резолюциялар кабул итә, анда чыгышлар була. Инде фестиваль форматы ул аерылып тора. Бүтән чараларның нәтиҗәсе ул гала концерт һәм фестиваль. Димәк, шушында алган бүтән белемнәрне менә бию сәнгате, җыр сәнгате, театр, сәхнәләштерү, алар барсында, алар халык алдында инде Новосибирскта җыелган бер мәдәният йортында, халык алдында алар үзләрен күрсәтәләр. Бергәләп бииләр, җырлыйлар һәм инде әлбәттә фестивальдә без форум белән шушының урталыгы бар. Без үзебезнең эшчәнлегебез, тәҗрибәбез, яңа менә шул иҗтимагый технологиялар турында сөйләшәбез, тәҗрибә белән уртаклашабыз. Менә безнең бит Новосибирскида Татар яшьләре форумын җитәкли Динә Гәрәева. Ул безнең данлыклы Динә инде. Ул Татар яшьләре форумында чыгыш ясады. Татарча азапланды, җафаланды, ләкин татарча чыгыш ясап бетерде. Телне бик яхшы белмәсә дә. Менә Динәнең эшчәнлеге нинди бүгенге көннәрдә? Аларның Новосибирскта үзләренең оешмасы, татар яшьләре оешмасы бар. Аны җитәкли Денис дигән егет. Анда менә 2008дә ялгышмасам беренче тапкыр барганда шул Денис белән танышкан идек. Аларның үз кадрлары күп, бер-бер атлар алмашынып килә шушылай итеп бер-берсенә биреп инде шушы эшне тапшырып. Хәзерге вакытта Денис шөгыльләнә бу яшьләр эшләре белән. Әлбәттә, Динә Гәрәева ул инде безнең совет әгъзасы. Эшчәнлекләрен бик уңай бәялим, чөнки беренчедән һәр елны алар бит төбәге белән генә чикләнми. Һәр елны башка төбәкләрендә иренмичә җыеп, алар белән сөйләшеп, без үзебезнең баштан үткән әйбер бик яхшы беләбез аның никадәр кыен икәнен. Ләкин иренмичә һәр елны бүтән Себер төбәкләреннән яшьләрне җыеп торалар. Үзләре дә калышмый, һәр елны үзләренең чаралары да бар, кинолар күрсәтүдә, чәкчәк бәйрәмнәрдә һәм башкалар. Тәбриз, менә киләсе елга Татар яшьләре форумының чираттагысы узачак. 2 елга бер тапкыр уза торган чара инде бу безнең зур чара. Чөнки татар дөньясының бүтән почмагыннан татар яшьләре җыела. Менә бу мероприятияне, бу чараны, менә Новосибирскида булган чараны киләсе елга старт алды дип әйтергә буламы, әзерлек эшләренә шул форум кысасында?
Әйе, әлбәттә була, ләкин старт ала инде ул менә гадәттә август аеннан. Без төрле шәһәрләргә йөрибез, монда делегациялар кабул итәбез. Һәм инде менә шушы киләсе форумга кадәр безнең эшчәнлекнең нәрсәдән торганын, ничек эшләргә эффективлырак, шуларны аңлатып, һәм инде киләсе форумга эләгер өчен нәрсә эшләргә кирәген аңлатып, чакырып китәбез. Чөнки менә ел саен без ниндидер яңалык кертергә тырышабыз. Былтыр без аны шундый күбрәк проектларны тәкъдим итү форматына күчкән идек, секцияларны алмаштырдык проектлар мәктәбе белән. Һәм инде мин уйлыйм, быел без тулысынча менә инде декабрь ае тиздән җитә. Әйе. Декабрь аеннан башлап һәрбер төбәктән проектлар җыя башлыйбыз. Һәм мин уйлыйм, форумның форматын менә шушы проектларның ярышы итеп үзгәртсәк дөрес булыр дип уйлыйм. Димәк, анда да булганда да мин аңлатып киттем. Әгәр дә инде форумга эләгәсегез килә икән, теләк бик зур яшьләрнең. Квоталар күбрәк алырга теләгән төбәк ул сан ягындан да карамыйбыз. Никадәр безгә күп язуыннан да карамыйбыз, карыйбыз менә никадәр проектлары эффектив, никадәр идеялары кызыклы, прогрессив, һәм никадәр алар аны тормышка ашыра белгән, никадәр актив оешма. Демәк, кызыклы проектлар көтәбез татар яшьләреннән. Әйе, Алла бирсә. Әле Тәбриз синең сәяхәтләр алда, ел дәвамында киләсе елга Алла бирсә августка хәтлек йөрисе дә йөрисе, очрашасы, танышасы, уртаклашасы, оештырасы әйберләр бик күп. Әле без син һәрбер барып кайткан чарадан очрашып, без аны дөнья студиясын караучыларга җиткерә барыбыз. Бүгенге әңгәмәң һәм сәфәрең өчен рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Бүген безнең дөнья студиясының конгресс мөнбәре сәхифәсендә кунакта Бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе Тәбриз Яруллин булды. Мин Гөлнар Шәйхи сезнең белән саубуллашам.